эчәчәк. Фәрит Хәйрулловичтан. Шулай инде, рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Хәзер инде мин теләр идем безнең документны игълан итәргә, мөмкин булса. Таныклык, Басырова Алсу Әмирдән кызына татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләр өчен Бөтендөнья татар конгрессы Халыкара берлеге медале бирелә. Председатель Всемирного конгресса татар Василь Гаязович Шахразиев. Безнең Алсуыбыз дигәндә, үз вакытында Воркута шәһәрендә туа. Воркута, татар милләте өчен иң зур лаеклы шәһәрләрнең берсе. Ә менә син килеп үз урының монда таба алдың. Үз тамашачың таптың. Менә рәхәтләнеп, менә шушы залда, Пирамида залында шыгрым тулган тамашачы белән концертны алып бару, ул һәрбер җырчының бәхете түгел. Сез әйтәсез, кинода да чыгасым килә дип. Сөбханалла, сез кинога да кереп, кинода үзегезне артист итеп тикшереп, анда да уйныйсыз.